Райда бар, татарлар көп. Адым сайын татарны күрәм. Бер татарны табамын күрәм, мәсәлән, Сантик манда татар или берәр абзыймы татар. Әйтерсең, ярты Чита татар. Ильяс Кадыров Читада татарлыкны эзләүче татар. Монда ул 3 ел яши. Үзе Татарстанның Лаеш районыннан. Монда мәчет имамы булып тора. Читада татарлар күп, ләкин телләрен онытып баралар ди ул. Ну, алар белән шөгыльләнүче булмагачтын, кулын сызганып алар белән шөгыльләнүче булмагачтын, шуңа күрә Активистлар күпме? Активистлар юк. Бар. Мин теге дөресен сөйләйм инде, теге мәсәлән, булганын сөйләйм. Читада татарлар аерым урынны биләп тора дип әйтергә була. Равил Гыйниятуллинны гына искә алу да җитә. 1996 елдан 2013 елга кадәр бу төбәкнең губернаторы булып торды. Бүген дә шушында яши. Фәрит Бигзаев, Чита институты директоры, профессор. Сөргөн татарлар гасырлар узгач хакимияткә кадәр күтәрелә алган. Ләкин милли тормышны карасаң, артык сөенерлек күренешләр белән мактанып булмый. Революцияга кадәр татарларның бер урында тупланып торган яшәү системасы совет елларында җимерелә. Татар бистәсе турында сөйләгән идек. Нәтиҗәдә бүген катнаш никахлар күп, татар телен оныта баралар. Здесь люди в основном ссыльные. Понимаете? Они побитые жизнью капитально, напуганные. Вот. И, скажем так, малоинициативные. Ну, по крайней мере, как я начал заниматься этим, 96 год. Вот. Мы пытались объединять. Татар очень много окликнулось, старались. Там. Мы даже начали проводить здесь сабантуи и проводили регулярно, что-то в течение 5. В силу того, что это было не востребовано в течение 70 лет практически. Понимаете? Вот. Это плюс ко всему жесткое вот это давление, понимаете, оно сказалось, и люди в большинстве своем разговаривать на татарском языке не умеют. Мәчеткә дә татарлар азрак йөри. Пророк саллаллаху алейхи вассалям нам говорит, чтобы мы частенько посещали кладбище. Дини тормыш турында аерым сөйләрбез әле. Ни дисәң дә, бу Читадагы бердән-бер рухи мәдәният учагы булып тора. Шәһәрдә бүген даими эшләмәсә дә фольклор ансамбле оешмасы эшли. Ләкин гомумән алганда татарлар саны биредә кимүгә таба бара. Бу халыкның яхшы тормыш эзләп күпләп Байкал ягыннан китүе белән бәйле. Отсюда, как правило, да, многие уезжают в другие регионы. Я вот сам уезжал в Республику Татарстан, вот вернулся тут по семейным там вопросам. То есть, планирую вернуться туда обратно, в ближайшее время. В Татарстан хотите? Обязательно, конечно. А почему здесь не хотите? Здесь, во-первых, уровень жизни очень даже плохой такой, так откровенно скажем, да. Исрафил Аглиевның бабалары репрессия чорында Мамадыш районыннан шушы якларга сөрелгән була. Социаль-икътисади торыштан тыш, Читада миллилекне саклау кыен ди ул. Гәрчә үзе булай да татарча белми. В любом случае будет здесь татарам тяжело. То есть даже многие обратно просто уезжают, да, к своим корням, пытаются, вот как я там, допустим, уже, то есть изучать, да, ислам, такой, какой он есть, то есть, быть праведным в жизни, то есть. Здесь это все равно тяжеловато сделать, что город сугубо такой уже, как бы, саморазрушающийся. Читада татарларның саны күп түгел, якынча 5000 тирәсе генә, ләкин аларның йогынтысы бөтен Байкал аръягына таралган. Бу 2010 елгы саннар. 2002 елдагы җанисәп буенча төбәктә 9000-гә якын татар яшәгән, 3тән 1 кимегән дигән сүз. Ә соңгы җанисәптән соң инде 10 ел узды һәм бу Байкал аръягы өчен күп нәрсә хакында сөйли. Төбәк мөфтие сүзләренчә, киләсе халык санын алуда татарларның саны 2 тапкырга кимергә мөмкин. Мәсәлән, Иркутск ягын карасак, Иркутскида 10000 или 15000 тирәсе иде, бүгенге көндә 10000 уже. Улан-Удыда 8000 иде, 5000-гә якын уже әзәя. Көннән. Монда 5000 иде, или 5000 иде, уже 1800 булачак дип фаразлана. Сәбәбе нәрсәдә? Без сезнең күргәнегезчә күпчелек авылларда булдык. Халыкның әйтүенчә буенча бүгенге көндә яшьләргә перспектива, яшьләр үзгә төрле перспективаларны карыйлар, кайда яшәргә җиңелрәк, кайда бәяләр арзанрак, кайда укырга мөмкин, кайда социаль сфера тагын да әйбәтрәк, ничек әйтергә, үзләшкән. Шул якларны карап, кемдердер Иркутскига китә, кемдер Новосибирскига китә, кемдер Мәскәүгә китә, кемдер Казанга китә.
Читада татарлар яшәгән һәм яшәячәк. Без Нойлә Исмәгыйлова гаиләсендә, аңа 80 яшь, Үзбәкстанның Термеш шәһәрендә туып үскән. Башта фельдшер, аннан рус теле укытучысы булып эшли. Термеш шәһәрендә татарлар күп булмый. Они этим сөйләшәйдек же, әбием бар иде, постоянно сөйләшәйдек, татарча сөйләшәйдек. Нойлә ханым Читада 10 ел яши. Кызы Диләрә белән шушында көн күрәләр. Башка балаларының гаиләләре катнаш никахта, ләкин аларга да татарча өйрәткән. Алар бөтен сынаңнылар, и унакалары, и внуки мои, бөтен татарны бик яхшы, татар телен бик яхшы аңлыйлар. Но также вот сөйләшә алмыйлар. Безнең каныбызда татар каны, ага. Иң шунды безнең өчен это, все. Җаныбыз белән, каныбыз белән без татарлар. Иң мөһиме, гореф-гадәтләрне киләсе буынга тапшыру ди. Аларның балалары да, оныклары да бүген татар аш-суы осталары. Бездән Татарстанда җитештерелгән таба, бу кыймак өчен махсус эшләнгән, безнең Татарстандагы Кукмара җитештергән шушындый кыймак табасы сезгә бүләк итәргә рөхсәт итегез. Чөнки сез ашарга пешерергә бик яратасыз, бигрәк тә татар аш-суларын. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Айза Шаймарданов, Татарлар, Чита.